Xayrlı gün, hörmətli tamaşaçılarımız, efirdə Danlı Maydan tapşırığı. Bugün bizdə qonaq, jırçı, sportçı Rayan Sadriyev. Beyram abi, xayrlı gün. Xayrlı günlər barçağızға da, xayrlı gün, Aydar. Biz sizin bilen görüşürə bik şat. Hörmətli tamaşaçılarımız, Rayan o bizim Manzara premiyasının şulay yox jеңүүчүсү. Biz şatlanabız, ошолай деп өзүнүн ижад жолун давам эткенге. Rayan менә ижад жолуна ничегрәк кирип киттең һәм тормыш жолунан башлыйк. Сен койлардан башладың өзүңнүң тормыш жолуңа, андан соң ижад жолуна күчербез. Бик кызык менин тормыш жолум. Өзүм тудым инде, мен паспорт боюнча Саха деген республикада, Якутия, ол инде Ленск шәһәрендә, паспортта год рождения дип тумышым СССР, Республика Саха, город Ленск дип язылган. Инде әниләрен шунда акча эшләргә киткәннәр инде. Шул 80-нче елларда. Алтын эзлибез дип. Анда алар мине тагында алтынрак кеше тапканнар, мине дөньяга китерделәр. Әйтәләр бит, вакытлар табылмыйдыр якут белән дип. Шуңа күрә сине тапканнар икән, син инде бу ижад жолуна бер Татарстанга бүләк булгансың. Шулай да ижад жолы турында бер-ике сүз әйтәле. Ижадка килгәндә инде без элек конкурслар бар иде. Семья конкурслары, җыр, бию күрсәтергә тиеш. Папа, мама, якобы инде шундый. Папа, мама, я спортивный семья кебек, но монда музыкальный семья дип булып чыга инде. Минем әни дә бик яхшы баянда уйный. Үзем дә инде мин теге биючи дә түгел, әни биергә өйрәтте мине. Үзе домашний условиеда дигәндәй. Һәм инде ижадка килгәндә, мин 17 яшьтә мине Сазакеш күреп алды. Сандугач кердек күңелгә дигән фестиваль узадыр. Анда инде яшь талантларны Барлыйлар, җыялар, Рәкыйп Гаффар дигән кеше оештыра янны, ялгышмасам. Һәм инде шуннан күреп, миңа әйтте, син миндә эшләячәксең. Һәм инде Аллага шөкер итеп, 2 ел мин Сала җыр театрында хезмәт иттем. Шунда мин биергә өйрәндем, шунда мин тормышка өйрәтте. Сазакеш, ул бит инде бик справедливый, бик барыбер яшьләргә этәргеч буларак Бер күпер кебек тора инде ул ижад басмасы дигәндәй. Раян, син бит әле җыр сәнгате генә түгел, гимнастика белән дә шөгыльләнәсең. Шул юнәлешкә дә тукталып узыйк, бер-ике сүз әйтеп уз әле. Гимнастикага килгәндә, дуслар, мин 5 яшьтән инде гимнастика белән шөгыльләнәм һәм инде результатым да бар. Мин мастер спорта России спортивный гимнастика буенча чемпион России үз яшемдә. Һәм инде хәзерге көндә без Мамадышта шул гимнастиканы балаларга бирәбез. Тәрбиялибез балаларны. Мамадышта инде 100дән артык бала безнең кружокларга җырый. Шуңа күрә бик алар канәгать. Мондый юнәлеш әле менә без башладык Мамадыш районыннан. Раян, менә әйтәләр бит, яхшы спортсмен, бәлки яхшы тренер да булып китмәскә мөмкин. Шәкертләрнең нәтиҗәләр күрсәтәме? Шәкертләр инде менә 2 ел эчендә бик әйбәт торып колесо ясыйлар, кулда торалар. Һәм инде артка таба мәтәлчек аталар. Менә мондый результат мине бик куандыра. Чөнки мин тренер буларак моның белән горурланам. Чөнки минем белемем дә аларга күчә дип уйлыйм. Ничектер мин аларга мотивация бирәм. Һәм инде кемдер анда бит инде хоккей төрләре, футбол бик развитый дип әйтәм инде. Һәм инде безнең программада бар 2 еллык безгә бала җырый, 4 яшьтән бирәләр безгә. Һәм инде 6-7 яшьтә алар полноценный, сформированный позвоночниклары, координация, төрле любой вид спортыга бара алалар. Мин үземдә күргән бар бик күп кенә грек-рим көрәше буенча спорт осталары, Россия, Европа чемпионнары, кәүдәләре жалт итеп тора, каян дисәң, алар гимнастикадан башлаган булганнар икән. Менә шуңа күрә тагын шундай искәртеп узыйк, хөрмәтле тамашачыларыбыз, без инде Раян белән бик күп еллар хезмәттәшлек итәбез. Ул шулай безнең Манзара премиясы лауреаты, иң беренче лауреатларның берсе дип әйтик. Алай гына түгел, Раян белән без хәзер сезгә аның яңа клибын да тәкъдим итәбез. Яңа табанын төшкән клип, Раян ул һәр вакытта да үзенең иҗатында экспериментлар дип әйтәбез бит инде, ярата. Ул иҗаттан курыкмый, шуңа күрә менә сез дә карап алыгыз әле. Яшисе бар бит әле безнең,
Яшәүнең сиренә төшенеп, килер көнгә зур өмет баглап, яшәүгә юл куймый көрсенеп. Яшисе бик килә яшисе, юлыкмый юлларда киртәгә. Уң булып бүгенге көнебез, яхшырак иттереп иртәгә. Яшиселәр килә яшисе, салмыйча бер кемгә авырлык. Я Раббым көчләр бирсәң иде, шулай яши алырлык. Яшиселәр килә яшисе, салмыйча бер кемгә авырлык. Я Раббым көчләр бирсәң иде, шулай яши алырлык. Яшисе бик килә яшисе, кимсетмичә генә бер кемене. Үтелгән узган көннәр өчен шатланырлык булсын бер көнне. Киләле, килә җирдәге иң озын юлларны үтәсен. Тәм табып, ям табып тормыштан югары үрләргә җитәсен. Яшиселәр килә яшисе, салмыйча бер кемгә авырлык. Я Раббым көчләр бирсәң иде, шулай яши алырлык. Яшиселәр килә яшисе, салмыйча бер кемгә авырлык. Я Раббым көчләр бирсәң иде, шулай яши алырлык. Яшиселәр килә яшисе, салмыйча бер кемгә авырлык. Я Раббым көчләр бирсәң иде, шулай яши алырлык. Яшиселәр килә яшисе, салмыйча бер кемгә авырлык. Я Раббым көчләр бирсәң иде, шулай яши алырлык. Хөрмәтле тамашачылар, менә үзегездә күреп уздыгыз, бу җыр өлкәсендә яңа бер юнәлеш дип әйтик. Әле моңарчы мондый клипларны төшергәннәр юк, һәм җырның да үзегез күреп торасыз. Күп кенә инструменталь, музыкаль коралларга игътибар ителгән. Шуңа күрә Раян, тәбриклим синең клибыңның премьерасы белән дип Бик әйтик. зур рәхмәт, бик зур рәхмәт. Сорау да урынлы булыр. Кемнәр белән хезмәттәшлек итәсең? Шулай ук нинди җырларга, нинди көйләргә игътибар саласың? Мин инде эстрада җырларга килгәндә, Айдар, үзем эшлим. Һәр бер клипка син бит инде үзең күрәсең, син дә атналар буе мушит итәм дип. Жоғалырга да кирәк була. Раян белән хезмәттәшлек иткәндә кайракта жоғалып та торырга кирәк була, чөнки Раян җентекләп, метекләп эшләргә ярата. Мин инде фикерләребез дә инде, Айдар, хезмәттәшлек инде синең белән генә, в основном. Күбрәк синең белән генә эшләйм, клиплар буенча да һәр бер менә инде 9 клип синең белән төшердек. Берсенә Кит инде 9 клип булдымы инде безнең? Берсенә дә Син юбилей була бит, тагын берне төшерсәң. тагы бер төшерәбез дә, юбилей үткәрәбез. Җырларга килгәндә, тагы бер тапкыр әйтәм, мин мәгънәсез җырлар яратмыйм. Мин кешегә позитив бирергә тырышам. Чөнки үземдә энергия бик арта. Шуңа күрә мин мәҗлесләрдә дә гел биетәм кешене. Тиге тормасыннар. Кеше кайф алып утырырга тиеш. Хәзер бит инде яратабыз без кайф дигән сүз. Кайф дигәннән син бит әле Бәйрәм абый буларак шушындай сәхнә исемеңдә бар. Мәҗлесләр алып барасың. Менә бу юнәлешкә ничегрәк кирип киттең? Спорттан җырчы һәм мәҗлес алып баручы. Ничек менә буларны син тоташтыра аласың? Шул мәҗлесләргә килгәндә, мин инде кешегә бит инде позитив бирергә тырышам. Чөнки
сен өзің айтып кеттің, спортта, жырда, биюде ничек мені бірләштірі. Менә миңа көбісі әйтәләр, мен баянда да ойнай белмим. Мен бейте алам, жырлый алам, һәм мен кешегә позитив эмоция бирә алам. Һәм инде мин ул сорауга ничек җавап бирәм? Зачем сезгә баян, если есть сездә раян? Шулай дип дөрес булыр. Раян әле мондай шигырь рифмалары туры китереп бирсәң, син әле шагыйрьләр союзына да кирип китергә мөмкин сән әле. Бәлки, Менә тагын бер һөнәр эстәләргә мөмкин. Бәлки. Мәгънәле шигырьләр яратам, һәм инде шигырьләрне дә мин сайлап кына алам. Татар эстрадасы белән кем шагыйрьләр исемнәрен әйтеп тормыйм. Бик миңа булышалар шигырьләр буенча. Ә музыкасын инде мин үзем язам. Чөнки менә автор башкаручы буларак бит инде мин үземне Тәкъдим итәсең. тәкъдим итәм. Бер юлы безнең шулай Раян белән вакыт туктала язды. Тукта вакыт дип җырлый иде. Көймәбез килеп бәрелде ниндидер. Ул клип төшергәндә Клип төшергәндә көймәдә түгел бу, яхта дип әйтик. Яхта килеп бәрелде төпкә, майлар агып чыкты, батабыз дип торабыз. Теге яктан оператор шабыша, бу яктан Раян мотор карый. Икенче яктан исемен әйтергә ярыймы юкмы шул егетебез. Рәхмәт аңа, шулай ук безгә бик зур ярдәм күрсәткән өчен. Бу бик күренекле егет. Шунда борчылдык инде бик каты, анда клип кайгысы беткән инде. Миллионнан артык ниндидер кыйммәтле яхта. Моны ничек кенә белә бетеребез инде хәзер дип уйлап башыбызны ватып җиргәндә безнең әлегә әйтелгән егетебез чын күңелдән рәхмәт аңа булышты. Рус телендә әйтәләр, безнең бит инде данлы майдан тапшыру рус телендә дә, татар телендә дә чыга, шуңа күрә русча да кыстырып, от слов к делу дип әйтик. Тукта вакыт, шушы клипны тәкъдим итәбез. иттек. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, исегезгә төшерәм, бездә кунакта Бәйрәм абый, чын исеме Раян Садриев. Шуңа күрә Раян сәнгать өлкәсендә бераз тукталыйк тагын. Син бит әле концертлар белән дә җырлыйсың. Концертларда күбрәк син чыгыш ясарга яратасың, регионнарга чыгасыңмы? Һәм гомумән синең картаң, географияң кайларга барып җитә? Концертка килгәндә кая кеше җырлый, кая халык килә, без шунда инде чыгыш ясыйбыз. Ну, күбрәк без Чаллы якларында, Чаллыда мин 3 концерт ясыйм елына. Һәм инде бик җылы иттереп кашала, Чаллы халкына бик зур рәхмәт. Инде менә быел 11нче сезонны ачып җибәрәбез Син Чаллыда. Салават кебек сөйлисең. 11нче сезон, 15нче сезонмы, ничәнче сезон? 35нче. 35нче үк сезон. Менә әз генә калган Раянга да Салаватны куып җитәргә. Ни өчен дигәндә Чаллыны нәрсәгә искә төшерәм? Ул да бит шул сәнгать юлын шул Чаллыдан башлады. Хәния Фәрхи, Салават. Сиңа да бу Чаллы димәк тамашачы кабул итә. Димәк, Чаллы халкы сәнгатьне ярата. Чаллы халкы кертеп менә оценка бирсә, син любой шәһәргә барып җырлый аласың. Чөнки Чаллы халкы оценка бирә. Аны күрсәтә кул чабышлары белән. Менә на бис чакыралар. Алар бик грамотный, бик концерт һәм җыр моңга бай кешеләр. Раян. Тагын шунда искә төшерәсе килә. Гимнастларның спорт карьерасының гомере бик кыска, 20-25 яшьтә инде без пенсияда дип сөйлиләр алар. Менә син һаман да әле сәхнәдә мәтәлчек, сальтылар атынып, тамашачыны шаккаттырасың. Бунлар картая инде дип борчылган чаклар булмыймы? Беразна куркыта башлады. Мин бит элек урыннан да сальто ясыйдыр идем. Миңа барыбер кая ясарга иде. Хәзер инде беразна ике бала әтисе булгач, беразна уйландыра, кирәк микән ясарга. Шулай ук теге часто дип әйтим. Но рус әйтмешли, проведем работу над ошибками, исправимся и сезгә тагы яңа төрле сальто ясарбыз. Һәм инде куандырбыз. Минем мәтәлчекләр бик кешегә күп ошый. Шуңа күрә мин Олег Газманов кебек сәхнәдә сикерәм. Һәм инде Айдар нәрсә әйтәсем килә, концерт барышында мен әйтәм, үземә сорау бирәм. Бүген ясарга микән, юк микән сальто? Һәм инде менә энергетиканы сизгәч, халыкка шуны күрсәтәсе килә. Һәм энергия син сәхнәдән онытасың, энергия ташый, һәм онытасың бөтен авыртуларны, аякта авырткан килеш ясаган бар, һәм инде мин аны сизмим сәхнәдә. Автоматым ничектер булса да минем шул сальто ясау чыга. Шуңа күрә мин бик шатланам. Бер нинди курку юк, бер нәрсә юк. Барыбер алга барабыз, тырышабыз. Һәм инде безнең халкыбызга, һәм инде тамашачыга үземне күрсәтмәсәң, сине беркем дә күрмәячәк. Шуңа күрә күрсәтергә кирәк.
алга бара кирәк. Үз исеңдә һәр вакытта да эшләргә кирәк. Раян, сыр түгел инде. Син үзең дә ишеткәнең бар. Хәтерләсәң, без синең белән Рәхмәт бабайга дигән клипны төшергәндә Раян беренче тапкыр шулай дип сәхнәгә эстрадага сальто ясап күрсәтте. Шуннан соң кешеләр уйлаганнар икән, Раян дублерлар куллана дип. Бар шул. Раян бай, дублерларда кулланырга мөмкин, ләкин сальтоны үзе ясаган һәм үзе ясап күрсәтте дә әле ул җитмәсә. Шулай ук сәнгать өлкәсенә балалар дидең, балаларың һәр клипыңда катнаша диярлек. Кечкенә генә Аслан да, кызың да, аларны сәнгать юлына юнәлдерәсең, әллә инде башка төрләргә карыйсыңмы? Кайсы якка тарталар күбрәк? Менә миңа ошый бию. Алар биюче булырга не обязан. Алар инде үз сферасы, инде клипларда алар рәхәтләнеп минем белән бии, рәхәтләнеп җырлый. Хәтта малай да әйдә бии дигән клипны куй, һәм мин шунда бии башлый. Кыз инде ул теге ничек дип әйтәләр? Современный биюләргә җырлый. Раян, мин тулысынча синең белән килешәм, ни өчен дигәндә, без инде балага исем дә сайлап бирәбез, телиме ул, теләмиме, хезмәтен дә, тормыш юлында үзебез күрсәтеп бирсәк, инде сайлау-сайлама аның дөрестән дә үз эше булырга тиеш. Чөнки бала чак мизгелләрен ниндидер ата-аналарның һәр вакытта ниндидер алардан таләпчәнлеге белән бозмаска иде дигән фикердә мин үзем. Дөрес. Мин дә шундый фикердә, синең белән бик килешәм Айдар. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, сезгә таныштырып узган шәхес Раян Садриев. Аның сәхнә исеме Бәйрәм абый. Раян, әлбәттә инде тамашачыларга безнең традицион рәвештә теләкләр җиткерү мизгеле килеп җитте. Бер-ике теләгеңне әйтеп ал, киңәшләреңне әйт. Бай булыгыз, рәхәт яшәгез. Һәм инде сәламәтлегегезне һәр вакытта кайгыртыгыз. Үз-үзегезне карамасагыз, бер кешегә кирәкмис. Шуңа күрә алга, тик алга. Бәйрәм абый, дан теләк шул. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, без сезнең белән бүгенгә саубуллашабыз. Эфирда данлы майдан тапшыру иде. Бәйрәм ясыйсыгыз килсә, әлбәттә инде кемне чакырырга беләсез? Бәйрәм абыйны. Аның телефонын без сезгә һәр вакытта җибәрә алабыз, безгә дә шалтыратыгыз. Аның телефоны менә гылай дисәк чыга. Менә шушы телефонга шалтыратыгыз. Сау булыгыз.